Feride bizim avlumuzun büyük köyü var da indi. Gelgim. Eydegiz. İndi. Şerif apay, Barlabay, Şerif apay, bip matur itip yerlay turgayın. Gelgile şuraya yerler, beyit turgayını, beyit turgayını. Bile şahit beyit turgayını. Akmalin kelin kita sirta salima. Akmalin kelin kita sirta salima. Wazmi wasalike tuğda ya zebeyda. Wazmi wasalike tuğda ya zebeyda. Akmalin kelin kita sirta salima. Akmalin kelin. Урал тау каяларын урай-урай аккан Хакмар елгаһы буенда ифрат ямьле якта яшәй түнгәүрдәр. Шәһзадә Бабич тап ошо яктың хозурлыгына хакланып, Ходай үзе кызыгыр ер, Гөлбустан дип йырлаган. Баймак районының Әбделкәрим, Кыуат авылдары Хакмар елгаһы буенда. Бында Түнгәүр ыруы башкортлары яшәй. Әбделкәрим авылында иҗат иткән Түнгәүр фольклор ансамбленең репертуарында ошо тирәлә, ошо төбәктә сыгарылган халык йырлары. Ансамбльнең репертуары яңа йыр табыштары менән байытыла. Әбделкәрим Кыуат авылында табылган йырлар. Безнең авылда Газизәкәй дигән йыр бар. Ул йыр Сыбай кашканың икенче төрле варианты. Уны иң беренче безнең сәхнәнән Булатов Нуритдин атай йырлаган. Унан апайым утып алган, апайымдан мин утып алдым. Габит Рамин Ямал, Мустафа Кадынан мин утып алдым. Шунан безнең авылда уны йырлаган кешеләр бар. Иртәнәсә кайтырап, таж каласак хап, эдепе күккә сакыра, Минеңсә йөрүләү борынгыракты, мәсәлән, кешеләрнең моңын асуымы, тавышын асуымы, яки яңа һәркем бөтә кешеләр моңлы бит. Кемдер берәү үзе сыгарып йырлай, кемдер берәү отып алып йырлай. Без һугыш вакытында туган балалар, мин атайым киткәндә 3 айлык кына булганмын, агайым 2 яшьлек булган, атайым курайсы булган, йырсы булган, кире кайтмасын белгәндер ахры, йыр сыгарып йырлап киткән. Бана шул йыр турында һеҙгә йырлап ҡарайым. Икелегне яшә ҡалды улым, урам усҡа яндай булыр evet uğaçlarga kitem kaytalamam atayın kayta ulatip
hüyege sen geldekte kaldı mine kızım sen geldeki düşeyi alıp elege uğrandarga sığıp ilap yüreğe başka yınan haypap uğulığır. Менің бір туған ағайым бәләкәй генә көйі әсәйімді эшләтеп йөрмәйем дип колхозга эшкә сыгып китте. Ул 6-нчы класста укып беткәчтә. Шуннан хайыр көтәргә сыгып китте. Хайыр көтәргә сыкканда элек төндә көтә торганнар колхоз хайырларын. Шул төндә ул көтүгә сыкка, ул авылдагы хатын-кызлар бер әйтеп, бүген фиргат сыга бит көтүгә дип яһәтләп эшләрен бөтеп, кичкеһен тышка сыгып утыра торганнар, уның йырын тыңлар өчен. Төнгә йыр бит матур, әллә кайда яңгырап ишетелә. Ул урманда йырлаһа, был якта әбиләр илап утыра торган. Оның көйләрдән нык матур йырланы ул. Мин ул булып йырлай алмыйм инде. Аянында якты йындыр, минең йындырдым гына шул айвайы улада байый калам ялгызым гына аянында якты йындыр миңе карап ялымая шул йындырлар миңе ялымая күңелеме шуға мұңлана. Үкінішке қаршы ул хәзер юк. Без бала сакта авылга килеп талант йыйманлар. Без кайда укырга барырга да белмәнек, акчабы да булманы, йөрергә дә белмәнек. Шунлыктан без укый алмай калдык. Худайдан гомер сорап, балаларыбызның тәүфигын сорап утырабыз. Илгә тынычлык булсын дип. Түнгәүр ыруы башкортларына хас йырдар үсәргән Кыпсак кавемләре арасында ла таралган. Йыр йырсынан йырсыга, авылдан авылга күсә. Уның һүзләре һәм көйе бер нитеклем үзгәреш кичерүе мөмкин. Яңа вариантлар, яңа бизәлештәр дә өстәлә. Башкорт йыр мирасының нигезен тәшкил иткән озын йырларны халык үзләрен ягында таралган вариантлар, төрле яңа бизәлештәр менән бутамай. Безнең якта сыгарылган бер варианты дип әйтеп башкаралар. Яралалыгына тиһәң, мине ярлайым, бер диләгенә түгел икәнәү. Ярламафтайнем, икәнәү, һеде таугандарда бит хөкемләү. Ярламафтайнем, икәнәү, һеде таугандарда бит хөкемләү. Озын көйләрді яратам, озын көйләр моңлырак инде, уларны яратам. Хәзерге заман йырларында бигрәк яратып, отып алганнарны йырлап йөрибез.
Бұл Сания апайдың өзінің генә ярлап бергән яры дәрежәдәге ултырһак бит. Я Сания апай ике бит еләңде ярлалы дип әйтәбез инде. Йырдың тарихы, асылы, уны башкарган йырсының тавышы, язмышы, белеме менән дә һугарыла. Башкорт йырының моңы уның тарихлы булуында. Аюдәкәвә икелегенә бер төтәвә еләкә. Берене генә алдым, берене каптым, янып тагына барганда йөрәккә. Берене генә алдым, берене каптым, янып тагына барганда йөрәккә. Һава палауна йөреп, һава төштем, һәүдәкәй вәрдәңдәвә буянан. Кемдер генә килеп, кемдер китмәйе, балвани кайгына дөнья. Кемдер генә килеп, кемдер китмәйе, балвани кайгына дөнья. Район кимәрендә ярлап, урындар алып йөргәндәр бар. Безнең Раил Хөмәтбаев бар, Фәнисебез бар, Солтангулов, Туңгәүр районының ерлегеннән быел буенча Азамат Каримовыбыз бар. Безнең авылыбызның даны. Башкорт йырларының тарихын һөйләп башкару, уларны фәһемле, истәлекле итү. Баймак районының Әбделкәрим авылында иҗат итүче Туңгәүр фольклор ансамбле халык йырларын башкара. Йырды гадәттә бер һәләтле кеше, курайсы яки яраучы сыгара. Адак ул бөтә авыл, ил өчен кадерле милли комартка булып китә. Маленький,